Алсапа алып келген иде безгә реквизит. Хәзер шушы реквизитны күрсәтик әле. Хәзер алып киләм. Ныгытылган. Алсапа. Без бит әле кичә Рәхмәт, Алсапа, бу бит Әйдәгез кигән. Бу махсус Алсапа. Без моны кияргә тиеш идек. Тапшыруның башында кигез әле сездә Алсапа. Кальян алып киләм ди. Һәм менә шу папай диде әле ул. Мин башта аптырап киттем. Безнең якта папай дип сөйләшмиләр. Папай дисегезме? Кагаз шапкамы белмим. Кагаз шапканы папай дип атыйлар икән, әйме? Алсапа сөйләгез әле. Мин менә бу Мин белмим ничек атала икәнен. Бу кагаз папайларның беренче очратуым. Бу танышмы Лилия? Таныш бездә ясылары кичкә атна мин күреп хайран калдым хәзер. Менә башында хәзер бик эшләми. Теге Мин моны 2 секундта ясап бәрәдерим элек. Кичә 1 ясыйм сүтәм, 2 ясыйм сүтәм. Алсапа, ну молодец. Алып кына булмай. Вот козерогын ясарга баш эшләмәде. Козерогта бар. Антыгын ничектер ул тагын билет сыманда бар ия, менә шулай. Монда килеп төшә. Әйе, менә шулай. Асын ясарга баш җитмәде. Кичә булмы сабан? 3нче көн. 3нче көн. Ой, бүтән дөнья кып чигендердән кайткан кебек кайттык. Салабызмы бу әйберләрне? Бу мотор, Алсапа Менә бу яшьләргә инде, бу яшьләргә Бу шәп нәрсә. мастер-класс бирергә кирәк.